нисектер бер вакытта ла уйланманык микән инде без ни өчен мәктәптә татар телендә укыйбыз дип. Чөнки мәктәпләрдә бит инде татар телендә булды безнең шуннан укытулар булды бит инде, һөйләшүдә, укытучылар бит инде требования, диктанттар язабыз бит инде, иншалар язабыз. Бына тормышта, гаиләләр бит инде без һөйләшә инек, үзебезнең менә атай, әсәй, үзебезнең карт иниләребез ничек һөйләшәләр, шулай һөйләшә инек. Без бәлки сакта ничектер аптырап куя торгайны инде ул. Бына мин үзем бит редактор була торгайным, газетты мин сыгарга тиеш бит инде мәктәптә. Нимәләр үткән, нимәләр кем нимәләр. Мәктәп газетеме? Мәктәп газеты. Үзебезнең элеп куя торгайнык атна хаен. Мин бит инде редактор, мин уны үзем язарга, эзләнергә тиеш бит инде. Һәм инде стен газетаны эшләп сыгарып элеп куям да, шуннан мин язам икән үзебезнең гаиләләр ничек һөйләшәбез, белмәем, китмәем. Бына ошо үзебезнең телдә. Ничектер уйланмай шулай язам. Шуннан укытучылар киләләр дә бит инде теге ручканы алып исправляйтәләр бит инде моны төзәтеп куялар. Мин бит инде уяламын, баламын. Не шулай башкалар күрә бит инде. Минем хаталарны күрәләр, миңа уят. Мин бит инде отличница, минем хаталар булырга тиеш түгел. Һәм бuna бәлки сакта шундай моментлар була торгайны. Без үзебез инде Торасы авылы 2 километрдан гына бит инде Татарстан башлана. Татарстан егетләре сыгалар матайларга утырып, безнең авылга бит инде 7-нче, 8-нче сыйныфтарда укыганда. Шуннан безнең шул егетләр менән яшьләребез матур иттереп саф татар телендә һөйләшергә тырышалар инде. Кызлар гашык булалар да. Нәрсә дип бит инде. Без бит инде нәмә дип үзебез һөйләшәбез. Шуннан кызык була торгайны. Улар менә ошо егетләргә гашык булып, саф татар телендә һөйләшергә тырыша торгайнылар. Без инде үзебез кем без инде югары ускызлар йөрмәй инек ул егетләр менән. Улар тубан уска килә торгайнылар. Унда бит инде елга сүн. Шуннан улар инде шулай сыгып, аралашып, күйеүгә лә сыгып беттеләр. Шул Меңнәр, Байсар, Ахун авылларына безнең кызларыбыз. Менә бәлки укыган елларда яшьсәктә без уны бик уйланмаганбыз да, әмма ничектер тормыш шулай барган иде безнең. Өйегездә ничек һөйләштегез? Өйебездә үземнең инде без гаиләдә атайым, әсәем 5 кыз бит инде. Без үзебезнең ошо атай, әсәй ничек һөйләшә, шулай һөйләшә торгайны инде. Саф татар телендә без бер вакытта һөйләшмәдек. Минем атайым һәр вакыт әйтә килде. Без башкортлар, әмма сак кына икенче төрле. Менә шунда яшәгән, менә шунда яшәгән башкортлар. Шулай әйтә торгайны.